Біз бірдем халық шул исемдә районда игелекле чара башланып китте. Марафон буенча җыелган акчалар махсус хәрби операциядәге якташларга җибәреләчәк. Зейнең барлык оешма предприятиеләре, идарәләр дә читтә калмады. Аны Зей җылысы хәйрия фонды белән Яшьләр эшләре идарәсе оештыра. Махсус тартма һәр оешмага тапшырылды. Зей ГРСы да бу эштән читтә калмады. Бүген исә оешма хезмәткәрләренә әлеге марафон турында аңлаттылар. Все учреждения, все организации на протяжении всего времени, сколько мы занимаемся благотворительной помощью нашим бойцам, активно участвуют во всех видах помощи. Никто не остается равнодушным, и не только предприятия, вся общественность не остается равнодушным. Оешма предприятиеләр генә түгел, Зейнең эре сәүдә нокталары да хәйрия марафонына бик теләп кушылды. Аеруча кеше күп йөри торган кибеткә дә ярдәм җыелачак махсус тартма куелды. Нашим заинским парням мы отправляли с нашего магазина полностью камуфляжные костюмы, бейсболки, носки, трусы, всю одежду, которую нужно. 10 апрельдә башланган марафон 19-на кадәр дәвам итәчәк. Илдәге вәзгыятькә, СВОдагы Зей егетләренә битараф булмаган райондашларыбызны игелекле гамәлгә кушыла ала. Киләсе атнаның чәршәмбесендә марафонга нәтиҗә ясалачак. Шулай ук энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда хәйрия ярминкәсе һәм концерт оештырылачак. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.